Армысыз, эфирда Татарстанның күншығыш хабарлары, студияда Резиде Шамсуллина. Бүгінгі программада Бу күннәрдә 3 полк сугышчыларына квадроцикллар, дарулар, озык-түлек, шәмнәр һәм башка бик күп кирәк яраклар җибәрделәр. Гуманитар ярдәмне хәрбиләр заказы буенча бөтен район белән җыйганнар. Май уртасындагы көчле яңгыр Әлмәтнең җәйге сезонга бик үк әзер булмавын күрсәтте. Урамнар һәм микрорайоннарны су басты, ә кайбер шәхси сектордагы ишек алларында хәтта күлләр дә барлыкка килгән. Свердловск киностудиясының клад фильмы ярты гасырлык юбилейын билгеләп үтте. Аны Тайсуган авылында төшергәннәр. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Гариф Ахуновның Хәзинә романы буенча төшерелгән әлеге картинаны күмәк карау узды. Бу көннәрдә 3 полк сугышчыларына квадроцикллар, дарулар, озык-түлек, шәмнәр һәм башка бик күп кирәк яраклар җибәрделәр. Гуманитар ярдәмне хәрбиләр заказы буенча бөтен район белән җыйганнар. Бу эштә волонтерлар, эшмәкәрләр һәм гади халык та катнашты. Копчыклар, тортмалар һәм 5 литрлы сухарилы шешәләр. Булар барысы да махсус хәрби операция зонасындагы сугышчылар өчен гуманитар ярдәм. Традиция буенча Әлмәттән техника да озатылды. Сегодня мы везем порядка 9 единиц техники. Бүген без 9 берәмлек техника алып барабыз. Бу 3 полк өчен квадроцикллар, төрле махсус чаралар. Хәрби хезмәткәрләргә шәхси һәм гомуми посылкалар китерәчәкләр. Йөкне төяшергә шәһәрнең югары һәм махсус урта уку йортлары студентлары ярдәм итте. Бу инде 43-нче озату. Гуманитар ярдәмне эшмәкәрләр һәм район халкы җыйды. Волонтерлар актив эшләвен дәвам итә. Шәһәрдә һәм авылларда күпсанлы ирекле оешмалар җәелдерелгән. Алар көн саен саклагыч челтәрләре үрәләр, окоп шәмнәре ясыйлар, токмаш кисәләр һәм сухари әзерлиләр. Тайсуганское сельское поселение, Кичучатовское сельское поселение, Русский Акташ. Тайсуган, Кичучат, Рус Акташы авыл җирлекләре бик яхшы ярдәм иттеләр. Волонтерлар да әйбәт эшли. 16-нчы мәктәп актив, балалар бик зур өлеш кертәләр. Бу юлы хәрби хәрәкәтләр зонасына 10 тоннадан артык гуманитар йөк озатылды. Санитар-экологик 2 айлык дәвам итә. Әлмәт экологлары һәм юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе белгечләре районның юл буе территорияләрен тикшерү буенча рейд үткәрделәр. Тикшерү вакытында санкцияләнмәгән чүплекләр ачыкланды. 11 метров. Бу Тихоновкадан чыгу юлында чүплекнең озынлыгы. Тикшерүгә юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе белгечләре һәм экологлар чыкты. Кешеләр бирегә нәрсә генә ташламый, арасында пластик шешәләр, тортмалар, машина көпчәкләре һәм башкалар. Данные свалки имеют классы опасности. Әлеге чүплекләр куркыныч классларга ие, бу туфрак өчен зарарлы. Чүпчардан флора һәм фауна зыян күрә. Әлеге усул белән калдыкларны урнаштыру Россия Федерациясенең табигатьне саклау законнары белән тыелган. Әмма район халкы законнарны үтәргә ашыкмый. Бу санкцияләнмәгән чүплек районда беренче һәм соңгысы түгел. Экологлар табигатьтә чүп өемнәрне, законнарны белмәү яки халыкның тәрбиясезлегеннән генә барлыкка килми дип саный. Экономияләү аркасында да махсус полигонга чүпне чыгару бушлай түгел. Калейкина халкы шулай ук мондый чыгымнарны рациональ түгел дип саный. Эту концовку возьмите. Все, давай. Биредә көнкүреш чүпчарлары күренми, бары төзелеш калдыклары гына. Санкцияләнмәгән чүплек әйләнә-тирә мөхитне пычратуның җитди чыганагы. Чүп өеменең астында таркалу процесслары бара. Аларда бактериялар катнаша. Газ булып чыгаручы химик процесслар аркасында янгын башланырга мөмкин. Уртак рейд экологик 2 айлык кысаларында узды. Ул 31 майга кадәр дәвам итәчәк. Май уртасындагы көчле яңгыр Әлмәтне җәйге сезонга бик үк әзер булмавын күрсәтте. Урамнар һәм микрорайоннарны су басты, кайбер шәхси сектордагы кешеләрнең ишек алларында хәтта күлләр дә барлыкка килде. Ишек алларын һәм урамнарны су басу проблемасы яңа түгел. Яңгыр сулары канализацияләре шундый күләмдәге суны кабул итә алмыйлар, ә кайдадыр алар бөтенләй дә юк. Это, считай, канализация.
Монда кіріп те булмый иде, су әлігі түн ішінде китті. Біз ясаған канализациядан әлі файдаланмадық, ол енді түн ішінде тулды. Елена Соловьева сүзләренчә, мындай вәзгыять беренче тапкыр гына түгел. Юлдагы бүтән су ишек алдына агып төшә. Яңгыр сулары канализацияләре бу проблеманы хәл итә алыр иде, ләкин беркем дә моның белән шөгыльләнергә теләми. Зәй урамында яшәүчеләр дә шундый ук проблема белән очрашкан, үзләре көрәшергә тырышкан, траншея казыганнар. 1 май урамы да йөзә, яңгырдан соң аяк киеме эченә су кермичә калмый. Җәй көне биредә юлны реконструкцияләү һәм турба урнаштыру эшләре планлаштырылган дип хәбәр иттеләр администрациядә. Ә менә Көнчыгыш урамында проблема инде күп еллар хәл ителми. Яңгыр сулары канализациясе урнаштырылды, әмма нәтиҗәдә барысы да катлауланды гына. Ну хотя бы откройте нам старую ливневку. Мы же просили... Беркем дә ярдәм итәргә теләми. Менә алар безнең кебек бу шартларда яшәп карасыннар иде. Ичмасам кешеләрне кызганыгыз, монда әллә ни кирәкми. Әйтик, безгә иске яңгыр сулары канализациясын ачыгыз. Без бит акча сорамадык, без яшелчә бакчасы аша казырга рөхсәт итүегезне сорадык. Анда безнең канализация бар. У нас здесь получилось, что они построили трубу выше, поставили. Алар турбаны кирәк булганнан югарырак куйдылар. 30-га булса да тирәнәйтергә кирәк иде. Һәм ул үзенең техник мөмкинлекләрен күрсәтә алыр иде. Бу бер генә яңгыр булды, ә атна буена яуса. Көчле яңгырлар фаразлыйлар. Бездә вакыт-вакыт ниндидер хайваннар пәйда була. Узган ел кама, быел кондыз, икенче елга крокодил булырмы? Бу проблемалы участокларга комиссияның чыгуы планлаштырылган. Шәһәрнең автомобиль юллары хезмәткәрләре яңгыр сулары канализацияләрен чистарта. Хәзерге вакытта инде 60% тикшерелгән. Аларның бер өлеше эре чүп-чар һәм яфраклар белән тулган. Свердловск киностудиясының клад фильмы ярты гасырлык юбилейын билгеләп үтте. Аны Тайсуган авылында төшергәннәр. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Гариф Ахуновның 100 еллыгы, Татнефть компаниясының 75 еллыгы уңаеннан Хәзинә романы буенча төшерелгән картинаны күмәк кара узды. Уникальная возможность перенестись на 50 лет назад. Ул вакытта Советлар Союзының нефть шәһәрләрендә клад фильмын күрсәтәләр иде. Актерлар ролендә Тайсуганның гади халкы. Картинаны Свердловск киностудиясе Гариф Ахуновның романы буенча төшерә. Мне посчастливилось с Гарифом Ахуновым немножко пообщаться. Миңа Гариф Ахунов белән студент чакта аралашу бәхете тиде. Без аның белән очрашканда ул ягымлы, аралашучан, яхшы күңелле баба иде. Ярты гасыр узгач фильмны искә төшерү очраклы гына түгел. Аның юбилее тагын 2 түгәрәк датага туры килде. Татнефтьнең 75 еллыгы һәм Гариф Ахуновның 100 еллыгы. Төшерүләрнең ничек баруы һәм ул елларда кешеләрнең ничек яшәүе турында фильмда сөйләделәр. Поэтому было принято решение немножко поностальгировать, снова альметьевцев окунуть в эту атмосферу 50-х годов, когда... Хатирәләрне барлау турында карар кабул ителде. Әлмәтлеләрне 50 еллар атмосферасына алып керү. Ул вакытта ятмаларны үзләштерүдә беренче адымнар ясала. Өлкән буын өчен бу җылы истәлекләр, ә яшьләр өчен безнең төбәк белән горурланырга тагын бер сәбәп булачак. Фильм геройлары кайчандыр клад кинолентасында төшкән гаиләләр булды. Урам буйлап йөгереп йөргән малайлар инде бабайлар. Аларны яңадан бергә җыю өчен зур эш башкарылды. Им сегодня уже за 60 или около того. Аларга инде 60-тан артык. Алар үзләренең истәлекләре белән уртаклаштылар. Фильмда төшкән балаларга гонорар сыйфатында каракум шоколад конфеты өләшкәннәр. Клад фильмы Әлмәттә генә түгел, Лениногорскида да күрсәтелде. Әлмәттә куркыныч газ объектын яптылар. Белгечләр сәнәгать зонасында газ белән тәэмин итүнең техник түйене эшендә хукук бузулар тапкан. Ачыкланганча, ул 5 оешманы газ белән туендырган. Моннан тыш эксплуатант компанияның җиһазларга документлары һәм лицензиялары булмаган, объект администрациясе тулы булмаган мәгълүмат биргән. Суд карары буенча куркыныч объектны 90 көнгә планлаштырылмаган ялга җибәргәннәр. Аны мәҗбүри яптылар.
Республиканың баш торак инспекторы Александр Тыгин капиталь ремонт бара торган йортларда булды. Делегация составында идарәче компаниялар вәкилләре, түрәләр, район башкарма комитеты җитәкчесе бар иде. Җәлил урамы 17нче йортта түбә яңартуның барышын тикшерделәр. Моннан тыш йортта газ үткәргеч системасын, электр шелтәрләрен ремонтлау, фасадны җылыту планлаштырыла. Клара Цеткин урамындагы 53нче йортта делегацияны халык каршы алды. Алар өйдәге проблемалар турында сөйләделәр. Канализация течет везде. Чистим сами. Бүтін жерде канализация ага, чистартабыз, үзебез чистартабыз, газапланабыз. Монда нигездә пенсионерлар яши, җылылык булмый. Нигә без моның өчен түлибез һәм безгә иң соңгы чиратта бирәләр. Баш торак инспекторы эшләрнең барышын 10 адрес буенча тикшерде. Районда барлыгы 48 йорт ремонтланачак. Әлмәттә һәм райондагы сабан туйларга 1 айдан кимрәк вакыт калып бара. Авылларда бәйрәмне 7 июньдә, шәһәрдә 2 көнне 8 июньдә үткәрү планлаштырыла. Чаралар планы әлегә оештыру комитеты тарафыннан эшләнә. Бәйрәмдә кунакларны традицион күңел ачулар көтә. Уеннар һәм ярышлар, концерт программасы, халык кәсепләре ярминкәсе һәм милли ризыклар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.